Мишкәле башкорттар аз булһа ла, ул халкыбызның бөек шәхестәренә бай төбәк дип еш кабатлайдар. Был һүҙҙәр хак. Мәшһүр шағир, йәмәғәт эшмәкәре Шәйхзада Бабичтығына лайыҡ. Билдәле башҡорт яҙыусылары Кирей Мәргән, Али Карнай, Берлинда Рейхстагка беренселәрҙән ҡыҙыл байраҡ ҡаҙаған яҡташыбыҙ Ғазый Заһитов, драматург Флорид Бүләков, заманында Башкир энерго ойошмаһына етәкселек иткән Ғәйниәт Басариев, Башҡортостандың ат ҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Дафира Ихсанова Бабичева ла Мишкә районынан. Бөгөн тормош программаһы Ҡаңлы ырыуы башҡорттары төбәге Мишкә районы Бәләкәй Шады ауылында. Асаба башҡортлар төпләнеп ултырған жерләр булар. Ҡаңлы ырыуының иң төнгө ноҡтасы. Бишмәтемнең тимәсе, нигемәләмисе. Үш бала тәрбиәләгәс инде, һәр вакытта үзем белән иртергә тырышам, өйрәтергә тырышам барсына да, эшкә чыкканда да, спорт белән заниматься иткәндә дә. Солдатлар, русовушалар, bütün Россия için, onlar обязательно зим катacaklar. Победа biz yakta ola, обязательно порядке. Узнай, родная мать, узнай вся наша семья, что врага бьет сначала с юга. Һәр ауылдың тарихы йәнтиягендә йәшәгән кешеләр яҙмышына уралып бара. Бөйөк шағир Шәйхзада Бабичтың яҡташтары үткәнен хөрмәт итә, бөгөнгөһө күркәм булһын өсөн тырышлығын һала. Үҙҙәренең төньяҡ көнбайыш башҡорттары икәнен белеп, ғорурланып йәшәй. Безнең тарих бик боронғо менә Шады, Олы Шады ауылының тарихы. Шуның белән бәйләнештә ул Бәләкәй Шады. Асаба башҡортлар төпләнеп ултырған жерләр булар. Ҡаңлы ырыуының иң төнгө ноҡтасы Олы Шады. Иң зур ауыл, тирәктә башҡорт ауылы, боронғодан килгән зур ауыл булып, шуны Ибрай Күшеков, безнең ата-бабабыз, бу җирләрне Бәләкәй Шадыларға биргән. Шулай килеп чыга. Чөнки документлар бар безнең менә китапларда, ул архивлардан алынган документлар, шунда шулай язылган. Берләргә бирелгән менә җирләр Ибрай Күшеков биргән атнагылларга һәм менә Бәләкәй Шадыларга. Ул анда килеп утырганнар беренче тапкыр Бәләкәй Шады искә алына 1859 елда ревизиясында. Анда әйтелә 4 йорт булган барлыгы, 19 кеше яшәгән. Шуннан уже 20-30 елдан уже халык артканнан арта, 1920 елларда уже 700-дән артык кеше яшәй. Олы Шады авыл биләмәсенең иң матур, иң күркәм бердәм халык белән яшәгән авылларның берсе ул безнең Бәләкәй Шады авылы. Анда 81 кеше яшәй, 46 хуҗалык һәм 14 үсмер яшь балалар. Шуларның 2 яшь гаилә без бар. Аларның берсе күп балалы гаилә. Бу авылда безнең төрле милләт кешеләр яши, тату яшиләр һәм күпчелек башкорт халкы. Бәләкәй Шады ауылының атамаһы төрлө булган. Заманында Раяз, Түбәнге Шады тип йөрткәндәр. Нинди генә дәүр булмаһын, ауыл халкы тырышып дөнья көткән. Күпләп мал-туар аҫраған, иген сәскән, кирбес һуҡҡан. Бәләкәй Шадылар алар һунарсылык, балыҡсылык. Бәләкәй Шадыдан Олы Шадыга ниәдер балык китерәләр. Менә мин Якуб абзыйны беләм, төрлесеннән балыклар тотып, китереп монда сатадыр инде. Өйләр буенча әйтеп, шундай охотниклар булай, һунарчылар күбесенчә. Шулай дип беләм, уңган халык, тырыш халык. Колхоз вакытында да бик тырыш эшләп, көчле отделение колхозның бер өлеше инде, Шады колхозының. Бәләкәй Шады авылындағы был ҡупшы йорт иғтибарҙы йәлеп итә. Бында уңған, бәхетле ғаилә йәшәүе күренеп тора. Йорт хужалары
Лияна менән Рошан Шайбаковтар гөрләтеп дөнья көтә. Ишле бала тәрбияләй. Яш гаилә өчен авыл үзенең матурлыгы белән, чиста, таза табигаты менән бик уңайлы. 3 бала тәрбияләгәч инде, һәр вакытта үзем белән йөртергә тырышам, өйрәтергә тырышам барсына да, эшкә чыкканда да, спорт белән заниматься иткәндә дә, һәр вакытта үзем белән йөртергә тырышам. Шул ерак җирләрдә эшләп йөргәч инде, эшкә сагынып китәм эшне, сагынып кайтам семьямны, балаларымны. Эшләргә эшем бар, карарга балаларым бар, яшәргә йортым бар. Гаиләңдә бер-береңне аңлау, ярату, хөрмәт итү булмаһа, тормыш та дәвам итмәс ине. Был хистәр әсә һөюеннән яралган. Саф мөхәббәттең якты кодрәте белән хугарылган. Был яһәттән Лияна менән Рошан Шайбаковтарга авылда яшәгән ата-әсәләре үлге булып тора. Балаларымның авылда калуларынан нык шатмын, Аллага шөкер. Безнең авылыбыз бәләкәй булса да, бездә дружный халык яши. Нәрсә дип әйтим, яшь семьялар аз булса да, без олы поколение менә барысы да балаларына эшкә өйрәтергә тырышабыз, үзебезнең ниләрне калдырырга тырышабыз. Зиратларга ничек йөрергә, зиратларны ничек тазартырга, урамнарны чистартырга, итәргә барсына да козымәләре бергә үткәрәбез, аларга үзебезнең ниләрне өйрәтеп калдырырга тырышабыз. Безнең гаиләнең хоббие инде шөгыле саңгылашу, кышын, яен балык тотабыз, сәскә үстерәбез, малны карашабыз, яни безгә. Үзебезнең авыл инде табигатькә бай, урманнар, елгалар, буалар, балыклары, аккышлары, яз белән яз кайталар, көз китәләр үзләренең урынына. Шуңа үз авылымны бер калага да, бер җиргә дә алыштырмыйм. Тормышта үз урынын лайыклы тапкан. Үз ул тәрбияләгән, сәламәт тормыш алып барган, дөньяларын нурлы иткән гаиләгә нисек хокламайһың? Тап ошы төпкел авыл яшьләре кебек, бәләкәй дәүләт нигезе нык һәм көчле булганда, илебез куәтле буласагына ышанысы бар. Данлыклы шәхесләр бик билгеле, бөтен Башкортстанга билгеле Зайнашев Сахиб Султанович. Ул 30-нчы елларда башта директор педучилище була, педучилищене. Шуннан директор баш госпединститутның директоры була. Сахиб Султанович шуннан 42-нчы елдан 46-нчы елга кадәр ул Мәгариф халык комиссары була Башкортстанның. Безнең районда барлыгы 4 хезмәт герое. Шуның берсе Янагыштан, Чикаев, шуннан Кыйгаз Тамактан, һәм Улышадан Аглямов, һәм менә Бәләкәйшадан Гареев Рафаэль Закирович. Ул ябай гына строитель булып, бригадир була, Өфөдә һәм хезмәт герое званиесенә лаек була. Бүгінгі көндә үз хуҗалыкларын алып баралар, һәм алар арасында эшкуарларыбыз бар. Безнең менә Каримова Ферсана Гарабиевна, КФХ дип атала инде. Ул токымлы, эре, мөгезле маллар үрчетәләр. Һәм үзләренең хуҗалыгыннан халыкны ит белән һәм токымлы маллар белән тәкъдим итәләр. Авылда эшкуар булуы анһат түгел. Билде бишкә бөгеп, эшкә килгәндә генә акса ла, йырда була. Бәләкәй шадаулы фермеры үз эшен бөтә гаиләһе белән аткара. Һөнәре буенча урмансы тормыш иптәше Фәнүс малдар өчен тракторында бесән ташый. Улдары Филүс фермер белән бергә көненә 3 тапкыр малдарга азык ала. Быдауларда карай. Эш ял көндәрһез кара таңдан кискә тиклем дәвам итә. 10-нчы елдан шул әзрәк мал алып, 4 башмак, 1 үгез алып кына башлаган идек. 16-нчы елны
колхоз ярдәме белән грант алып инде без 30 баш бозау алып, менә ферманы төзеп куйдык. Шулай нитеп китте инде зурайып күтәрелеп. Бозаулар бер айга хәтле әниләр белән бергә торалар. Бер айдан соң аерым куябыз. Әниләрне көндез тышта пралкада йөреп керәләр инде. Хәзер менә 4тә кертәбез. 45 зур сыер бар, 5 яшь тона, 16 бәләкәй бозау. Җәй көне зур малай отпуска алып кайтып, 2 малай иптәшем Беларус белән чыгып, җыеп кайтарабыз. Кайтарырга авылдан кешеләр, дусларыбыз киләләр булышырга. Күздән бозауларны суеп сатарга алып китәләр инде. Бозаулар уже күзгә зур булалар бит, башмак кебек. Эшләргә кирәк. Эш урыннары да була, акча да була. Эшләргә кирәк. Бәләкәй шады эшкуарлары мал карап, авылдаштарын ит, һөт белән тәэмин итә. Кәрәкле техника туплап, авылдаштарына төрле хезмәт күрһәтә. Фәнүр Галләмов бәләкәй шадыла һәр кемдең уң кулы. Авыл урамдарын кардан тадарта, бакса эшләрендә ярдәмгә килә. Мин шушы авылда туып үскәнмен, шушы авылда торып калдым, төпләнеп. Шушы авылда яшәр ятабыз. Авыл yerine кирәкле бөтен техникам бар. Шушы техника белән ярдәм итәм халыкларга. Язын бакча сөрәм, фермерларга чәчүгә булышам. Җәен субботникларга чыгабыз, зиратлар җыштырабыз, авыл урамнарын җыштырабыз, юллар салабыз, ремонтлыйбыз. Күперләр ремонтлыйбыз. Бесән чабабыз, халыкка бешән әзерләп бирәбез. Көзгө көн уңыш җыябыз. Чәчкән кешеләрнең башлыкларын өйрәтергә булышабыз. Техника. Кышкы көн юллар чистартабыз. Авыл урамнарын кардан чистартабыз. Аталы уллы Галләмовтар тураһында бәләкәй шадылар булдыклы дип телгә ала. Фәнүр авылдаштары өчен техника һәменә дигән әйтһә, Заһит агай талдан кар оялары, кәрзиндәр, балык тотыр өчен мурдалар үрә. Казясар шыбыклыжанда анан әрегеш тигезеп куябда жуынам бірәшін хәтлі. Анан құршау яшында құршауға үрән. Анан мұрзаларына шыбыклыжанда шопмак ішін. Шопмак ішінде жуынап тізіп шығам. Анан бірәшілер қадықмына ішіп шығам. Түрәкләп. Манасын ниттем гумпәҗәргә гырыс кайныкын аны шабата ана әтөрәтте. Башта тезгә куеп бәйләп китте. Рәтте. Анан шишләләр шәргә, анан колка колып белән Буындар бәйләнешенә тоғры, ярдамсыл бәләкәй шадылар. Дуҫ берҙән булып, бер нисә буын вәкиленең туған ауылында тырыш ғүмер кисереүе күркәм күренеш. Атайсал проекты безнең халкыбызны Бәләкәй Шады авылы бәләкәй авыл булса да берләштерде һәм азакы вакытта бик матур эшләр эшләнде. Алар бик тиз арада авыл зиратының кәртеләрен яңарттылар һәм аларның күп еллар электән күркәм урыннары су алып йөргән шей суы дип атала. Шул урында басмасын һәм куюсын яңарттылар. Бәләкәй Шады бик уңайлы урында тора. Якын гына трасса да бик ерак түгел. Хәзер асфальт юл бар. Хәзер яшьләр менә 1990 елларда бер өйдә менә төзелмәйдер. 10 еллап өйләр төзелмәде. Әле менә Бәләкәй Шадыда уже менә 2 яңа үй төзелде. Бүгенге көндә халкыбызның решениесе буенча иң мөһим решайтырга мәсьәлә булып, бу безнең Бөек Ватан сугышында катнашкан геройларыбызга обелиск булдырырга булдык һәм
Бүгінгі күнде көп мәселелерні ППМИ программасы білән башқарабыз. Быйыл ППМИ 2024-те шул проект белән катнашырга булдык. Бәләкәй Шады авылы халкы күрһәтмә бирүде көтеп тормай. Мәңгелек йорты тазартуга бердәм сыга. Республика конкурсларында катнашып, еңү яулай. Авылды төҙөкләндереү һәм Бөйөк Ватан һугышы шагыйрьләренең исемен мәңгеләштерү өчен күркәм эштә башкара. Башың қара, бойың зифа, күзләрің қара синең, синең қараңа қарасам, йөрәгем яна минем. Бәләкәй Шады авылы бик бәләкәй булса да, анда бик җигәрле, бик тырыш, бик уңган кешеләр яши. Алар бер-берсе белән бик тату, киңәшләшеп, һәр вакытта да bütün эшләрне бергәләшеп эшлиләр. Безнең авыл 2020 елны Аек авыл конкурсында катнашып 2нче урынны яулады. Авылыбызның үзенә генә хас юллары, безнең казымәләр үткәрәбез. Кичә турылар бар. Кичә торган вакытта менә уйык башлар бәйләп солдатларга җибәрәбез. Тукмачлар кисәбез солдатлар өчен. Берничә тапкыр без гуманитар помощь ярдәм күрсәттек. Укыган балалар һөнәрләрен алып, кире авылыбызга кайтып, үзебезнең нигезебезне битермәенчә шушында яшәрләр дип ышанып калабыз. 1941 елның 22 июнендә Германия сугыш башлангач, безнең авылда ир егетләрне сугышка алганнар. Алар 113 кеше киткән инде, аларның арасыннан 13 ятып хәбәрсез югалган, 40 әйләнеп кайтканнар, 60 инде сугыш яланнарында ятып калганнар. Менә минем әтием инде Валиев Ислам Миңневәли улы 1923 елда туган, 1942 елны армия сафларына алганнар. Ул инде Волхов фронтында служить иткән, связист булып Ленинград блокадасында булган. Аны коткарырга ярдәм иткән, яраланган. Анасын госпитальдә яткан инде, госпитальдан соң чыккач, Латвия Республикасын коткарырга ярдәм иткән. Аның инде орденнары бар. Габделислам Гыймадислам улы 1944 елда хәрби хезмәткә алына. Тымык океан флотының 5-нче айрым ротаһы сафында Квантун армияһын кыратуда катнаша. Каты яралана. Киттек без 6-7 шуш авылдан. Шуларla почти бергә булдык шунда сугышта. Японнарны билинге алып, уларга алып кидек, конвойер итеп, күбес. Аларны анда калдырып, яңадан бардык неге сугышка инде. Сугышып, шунда иптәшләрдә ятып калдылар. Берничәсе мин үземдә ранен булып госпитальгә лоястыкка яктым. 1951 елда туган авылы Бәләкәй Шадыга кайтып 30 ел тракторчы булып эшләй. Катыны менән 5 бала тәрбияләп үстерә. Олы яшьтәге яугир элеккесә илдәге һәм республикаларга тормыш белән кызыксына. Бүген ватаныбыз мәнфәгатен яклаган батырларга еңү менән исән-һау әйләнеп кайтуларына ышана. Америка Әлит мин әсәләр, алар тырышалар битергән ине. Россияны. Латны Путин Владимир Владимирович көрәшә дигәндәй, алар белән иң көрәшкәне ул bütün özüstüne olgan degəndə правильный politik albara ol. Malawi sanarga. Tabii da bizim yakta bola обязательный порядке. Артиллеристам Путин дал приказ, артиллеристов зовет отчизна нас, и сотни тысяч батарей за наших слезок матерей. За нашу Родину огонь, огонь!
Бәләкәй Шады авылына килен булып төшкән Нәкыт Зәйни дә 10-нчы тиктәгә аяк баскан. Бала сагыннан алып әлегәсә бихисап тарихи вакыйганың шаһиты ул. Заманында уйнап та туймаган 10 яшьлек кыз оллар белән бер рәттән эшкә игелә. Бүгенге тормышты ожмакка тиңләй. Озын гомерле инәй өчен иң кадерлеһе тыныс тормыш, аяз күк. Әтәй сугышка китте. Әни белә тордык. Әтинең әнисе дә барды. Энекәшләр дә булды. Менә шулай жит иттек. Иң зур бала мин. Ашында күрдек, ялангашында күрдек. Бүтән авырдың. Утын да тарттык сәнәскә белә. Фирмада менә шул утын ат җигеп утынга барыр өчен керәсең, мал печәннәр китерер өчен. Менә шулай йөрисең инде. Яшь кезмәсә дә йөрдем, тамак йөртә. Авырлыкларны күрдек. 4 класс укыдым. Укырга булмады. Язарга да юк, укырга да юк. Илесен, еңү өчен үден ялламай, бөтә гомерен эшкә багышлаган агынайдың хезмәт юлы ысын мәгънәһендә яшьләргә илге булып тора. Бабайлар, мужиклар белән эшләп йөрдем. Урманны кисеп, тигесен кисеп, бишәнен чуып, барысын да эшләдем инде. Монда килгәчтә тик тормадым. Бер ай гына тордым да, ана эштә. Зоопаркасында да эшләдем, монда килгәчтә. Эштән куркмадым, эшлим дә эшлим әлдә. Барын күрим, тигесен эшлим, утыны кертәм, Аллага шөкер. Бәләкәй Шады авылы халкы дини кануннарны үтәргә күрше авылда урынлашкан мәчеткә йөри. 7 сакрым гына айырган алыслыкта ике авыл халкы элек-электән бер-беренә тугандай якын булып яшәй. Олы шатлар белән бергә шатлыктарды ла, кайгыларды ла бергә кисереп, бергә үткәрергә күнеккән улар. Кадерле мусульман кардәшләребез, мин сезгә инде бүген менә аңлатып китәм инде Фатиха сүрәсеннән инде безнең тәрҗемәләрен. Ураза бәйрәмнәрен үткәрәбез инде, Гаит бәйрәмнәрен үткәрәбез, халык җыела инде. Ну, элек мәчетләр булган инде, элек мәчетләрне бит инде шушы революциядан соң инде мәчетебез дә биткән инде. Киләчәктә дә безнең Бәләкәй Шады авылы мәчетле булыр дип уйлыйбыз. Мәктәбе, мәдәният йорты, фельдшерлык пункты булмаган авылдың көсе нимәлә дип уйланым. Мөгаен, эшһияр, максатлы, ярдәмсыл, туган иленә, авылына тугрылык хаклап, авырлыктарга бирешмәй яшәгән халкындалыр мөгаен. Сәме булган авылдың гына гаме була бит.